Районда 2027 елда тизекләндереләчәк иҗтимагый киңлекләр өчен онлайн тавыш бирү башланды. Тавыш бирү яшәү өчен инфраструктура, илкүләм проектына кергән. Уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру федераль проекты кысаларында узды. Иҗтимагый киңлекләрне сайлауда 14 яше тулган һәркем катнаша ала. Тавыш бирүләр 12 июньгә кадәр дәүләт хезмәтләре порталында узды. Моның өчен кулында смартфон һәм госуслуги решаем вместе мобиль кушымтасы булу кирәк. Районда тавыш бирүгә 3 объект тәкъдим ителгән. Үзәк ял паркы һәм административ эшлекле үзәк, шәһәр тибындагы Апас поселогы, Кызыл армия урамы, Җиңү паркы, шәһәр тибындагы Апас поселогы, Газовая урамы, Ландшафт паркы, шәһәр тибындагы Апас поселогы, Шоссейный урамы. Һәркем тавыш бирүләрдә катнашып, апасыбызны тизекләндерүгә һәм матурлауга үз өлешен кертә ала. 2025 елда әлеге тавыш бирүләр нигезендә Үзәк ял паркында тизекләндерү эшләре башкарылган, яктырткычлар куелган.